Күптән көтелгән вакыйга. Түбән Кама районының Уртачаллы авылында бер гасырлык казаклар шишмәсен төзекләндерделәр. Әлеге изге эш биредә яшәүче халык ярдәме белән эшләнде. Шишмәне ачу тантанасында Түбән Камада хәбәрчебез Гөлия Нигъматуллина да булып кайтты. Bismillahirrahmanirrahim. 73 yıldan beri şu çeşmelerden sular taşıyım ben kelin bulup 73 yılda tüşkeniyim. Bugünkü günge kadar şu çeşmeye suğa kileriz her gün. Зөлфирә ханым өчен әлеге шишмә изге урынга үрелә, суы тәмлегенә түгел, шифалы да ди хатын-кыз. Kozaklar diye batağanlar indi. Bunda bu avulda kozaklar sakta tırganlar Ufa Arimbur yolu bulganmında, Pushkin yolu bulgan. Şuna göre kozaklar sakta tırgaç avulunu kozaklarının hürmetine kozaklar avulu diye batağanlar. Тәмле суны бүген күрше авылда яшәүчеләр дә татып карый алды. Түбән Кама районында төзекләндерүдән соң Казаклар шишмәсенең тантаналы ачылышы узды. Авыл халкы сөйләвенчә, төзекләндерүдән соң шишмә тулысынча үзгәрә, ә менә сөйләге шул чордан калган аңа 100 ел чамасы. Kiçkine kanallar şimdi motorayı koyup, eli kubciklarda şişmelerini kurgen, onu eğlendirip anlatırganları yok tabi. İkinci türlü bizine, ikinci türlü motor. Balalar da bitti kopuştuğun olsak bir biz verelim de balalara. Biz neçə yıl indi şuşu şişmədən su alıb, avul xalqı var dik şuşu şişmə suundan şey qoyar, onun suyu bitkəmlə. Ремонтны авыл халкы җыйган акчаларга башкаралар. Кем ничек булдыра, финанс ярдәмне авыл җирлеге дә күрсәтә. Эшләр төгәлләнүне Уртачаллы халкы зур бәйрәм итеп билгеләп үтәргә була. Ачык һавада куймак пешерәләр, самавырда чәй кайнаталар, җырлыйлар, бийләр. Иң көткән аларның өметләре шушы шишмәне төзекләндерү, чөнки безнең Уртачаллыда районда берничә авылда гына су юктыр. Анда су вода напорный башня 9-гендә су юк, үткәрелмәгән, пока программа буенча проектын төзергә кирәк. Алла бирсә, бу 1-2 елда эшләрбез дип өметләнәбез. Авыл халкы ышана, хәзер аларның шишмәләренә килүчеләр тагын да күбәячәк. Бу елны яңа юлда салачаклар. Гөлия Нигъматуллина, Фәхри Исламов, Яңалыклар.